шулай дәртле җырлар, бай күргәзмәләр, милли ашлардан сыгылып торган өстәлләр белән каршы алды Балкыш халык фольклор ансамбле. Ишкар авыл мәдәният йортына килүче авылдашларын, кунакларын. Ни өчен дисезме? Мәдәният йорты Базытамак, Иске Күктау авыл мәдәният йортлары кебек күп функциялы авыл клубы статусына ия булды. Әлеге исемне бирү өчен чарага район хакимиятенең мәгълүмати аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рамил Нуртдинов, район мәдәният бүлеге начальнигы урынбасары Зәнфирә Әхмәтова, Ишкар авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Гөлүс Шакиров килгән иде. Рамил Кәүсәр улы тантаналы шартларда клубның мәдәни чараларын оештыручысы Лена Галиевага Башкортстан Республикасының мәдәният министры Әминә Шафикованың сертификатын тапшырды. Бу бинада мына күрәсез матур зал. Кешеләр рәхәтләнеп килеп утырып, кирелеп, төрле чаралар күзәтергә мөмкин. Менә дигән сәхнәсе бар. Менә дигән библиотекасы күп санлы. Бик күп меңләгән китаплар туплаган. Яшьләр өчен дә, балалар өчен дә, хезмәт кешесе өчен дә, ветераннар өчен дә китаплары җитәрлек булган библиотека эшләп килә. Менә күп еллар инде улар бик күп культура йортларында юк, бик сирәк культура йортларында гына. Крайны өйрәнү буенча шушындагы яшәгән кешеләрнең язмышын, үткәнне, тарихны билгеләп яшәгән музеегыз бар. Аннар инде үзәк дип әйтеп була. Чөнки шушы үзәк янында мәктәп тора янәшә, балалар бакчасы тора, парклар йорты тора, почта, сберкасса, авыл советы бинасы тора. Һәм башкаларны берләштереп торган бу үзәк дип күз алдына китерә. Мәдәният йортына 2017 елда Бердәм Русия сәяси партиясының урындагы мәдәният йорты федераль программасы кысаларында капиталь ремонт эшләре башкарылып, танымаслык булып үзгәргән иде. Клуб 2 катлы, зур, иркен, якты. Беренче катта 210 урынлы тамаша залы. Артистларга чыгыш ясар өчен зур сәхнә, фойеда бильярд, өстәл теннислары урнашкан. Бию, театраль түгәрәкләре уңышлы эшли. Икенче катта 15 мең данә китаптан торган китапханә, балалар уйнар өчен аерым зона булдырылган. Анда бихисап төрле яклап үстерүче уенчыклар, китаплар урын алган. Китапханада шашка уенын үз итүчеләр өчен аерым өстәл булдырылган. Китапхана белән тәҗрибәле китапханәче Альбина Ялалова җитәкчелек итә. Ә инде бай тарихлы туган якны өйрәнү музее үзенең тарихи чыганакларга, экспонатларга бай булу белән аерылып, үзе бер аерым урын алып тора. Биредә авылның үткәнен күз алырга мөмкин. Клубта төрле конкурс программалары, концертлар, викториналар, тематик кичәләр, дискотекалар үткәрелә. Монда әлбәттә клуб мөдире Лена Галиеваның өлеше әйтеп бетергесез. Ишкар авыл мәдәният йорты үзенең эшчәнлеген еллык план нигезенә төпләнеп башкара. 2019 ел Рәсәйдә театр елы дип игълан ителде һәм бөтен чараларда шушы символика астында үтте. Район күләмендә үткән чараларда Ишкар урта мәктәбе коллективы аналар көтәләр улларын сәхнәгә куйды. Аеруча инде әйтеп үтәсем килә, мәдәният йорты янында эшләп килгән Әхирәтләр клубы агзаларына бик рәхмәтлемен. Өлкән яшьтә булуларына карамастан, һәр чараларда актив катнашып, авылыбыз халкының ялын күңелле мавыктыргыч итеп үткәрү өчен бөтен тырышлыкларын салып йөриләр. Тамашачыга рухи азык бирәләр. Шулай ук Балкыш фольклор түгәрәге уңышлы гына эшләп килә. Нефтекама шәһәрендә уңышлы чыгыш ясадык. 15 кешедән торган коллектив кыз ярәшү фольклорын күрсәтеп, халык исемен яуладык. Район, авыл сабантуйларында үзебезнең тупланган шушы коллектив белән яңа елмы, 8 мартмы, җиңү бәйрәме булсынмы, каз өмәсе, яшь киленнәргә су юлы күрсәтү булсынмы, һәр бәйрәмдә коллектив сәхнә түрендә. Мәдәният йортыбыз балкып үзенә җәлеп итеп тора. Клубта күңелле ял чаралары да бар. Бильярд һәм теннис өстәлләре,
авылның яшен, өлкәнен җәлеп итә, клубка йөрүчеләр саны сизелеп артты. Киләчәктә дә мәдәният йортыбыз гөрләп торсын. Киләсе яңа еллар белән сезне. Клуб Балкыш һәм Ахирәтләр фольклор ансамбльләре белән дан тота. Алар Ишкар авыл мәдәният йорты данын яклап, район смотрларында, фестиваль конкурсларда, республика һәм район дәрәҗәсендәге барлык чараларда актив катнашалар. Халыкка рухи азык өләшүгә күп көчен салалар. Безнең Ишкар клубы янында Ахирәтләр клубы 2009 елдан бeri эшләп килә. Шушы 10 ел эчендә без бик күп матур чаралар үткәрдек. Республика конкурсларында, район конкурсларында актив катнашып, матур уңышларга өлгәштек. Безнең Ахирәтләр клубы оешкан мәлне әле без барыбыз да производствоның төрле тармакларында эшли идек. Кайберләребез укытучы, сатучы, сельсовет работниклары, мәктәптә техник работник булып эшләгән, картлар йортында эшләгән апаларыбыз да. Хәзер инде без бөтенебез дә пенсиядәбез. Барыбызның да 60 яшьтән узып киттек. Әмма шулай булуга карамастан, бер дә картаярга уебыз юк. Шушы Ахирәтләр клубына килеп, бер-беребезнең күңелен ачып, бер-беребезгә үрнәк булып, матур иттереп яшәп киләбез. Кружокларыбыз бар, бәйләм кружогы, чигү кружогы. Шунда бер-беребез белән өйрәнеп, беребездән беребезгә өйрәтеп, матур иттереп күңел ачабыз. Аннан соң җырлап, биеп алабыз. Бик матур яшәп киләбез шушылай. Безнең Ахирәтләр клубы катнашмаган җир юк. Без төрле чараларда бик актив катнашабыз, матур итеп, теләп катнашабыз. Кайда чакырсалар, шунда йөгереп барырга гына торабыз инде. Үзебезгә матур күлмәкләр тектердек, матур итеп шул күлмәкләребезгә сөенеп, матур күлмәкләребезне киеп, хәзер генә кая чакырсалар, шунда китәргә әзер торабыз. Бу көнне фойеда авыл уңганнарының Тәслимә Хәбибуллинаның, Флизә Шәйдуллинаның, Фрида Хасанованың, Карина Мугафарованың кул эшләреннән күргәзмәләр һәр кемне җәлеп итеп торды. Сәхнәдә Ишкар артистлары Наил Гайдбаевның «Аты барның дәрте бар» комедиясын сәхнәләштереп күрсәтте. Залга җыелучылар авылдашларының чыгышларын яратып карап, көчле алкышларга күмде. Кыскасы, күп функциялы клубта халыкның иҗади үсешен һәм ялын күңелле һәм файдалы үткәрү өчен бөтен шартлар тудырылган. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.